Уйламыйлар, менә ул рәнҗеш аларга төшәргә мөмкин дип. Ничек аны сеңдерергә? Булмый инде ул кеше шулай булып туган инде ул, шулай барачакмы? Мин калган кешеләр өчен җавап бирә алмыйм. Мин үз фәкать менә үземнең гаилә өчен, үзем өчен, мине тәрбияләп үстергән әти-әниләр өчен әле тоже күпмедер дәрәҗәдә әйтергә мөмкин. Ә калган кешеләр турында, калган кешенең баштан белмисең, нинди гаиләдә тәрбияләнгән, гаиләдә тәрбияләнгән ул, тәрбияләнгән ул, ул ак белән караны аерамы, аңлыймы ул, рәнҗешне, үпкәне беләме ул. Ул просто так кына рәнҗеп, ул инде теге аныкы бәлки төшмидер дә андый әйберләр, бәлки төшәдер, белмим. Калган кеше өчен, башка кешеләр өчен җавап бирә алмыйм, үзем өчен әйтә алам. Андый әйбер белән шаярырга ярамыйдыр даже. Ул шаяра торган әйберләр түгел. Ул үзебез дә сизмәгән, безнең күзгә күренмәгән, колакка ишетелмәгән көчләр бит инде алар. Ул бар, ул көчләр шулар йөртәдер дим. Шуңа күрә әйтәләр бит, уйлап әйтсәң дә, уйлап әйт сүзеңне дип. Бер сүз белән кешене яралап та була, бер сүз белән кешене көлдереп тә була, терелтеп тә була, чирләтеп тә була. Менә баядан бирле сиңа карап торам, Субханалла, машалла, сине кем шулай тәрбияләде? Хәзер бит бик күп егетләр дип әйтик бар андыйлар, тәртипсез, хәтта бер ханымны белән өемә керергә куркам дип әйтәм, ник? Малай исереп кайта ди. Пыр туздыра кайтып. Шундый малайлар бар. Мин бит мәктәптә яшәдем 5 ел. Әтисе куркып тора. Алла сакласын инде. Унынчы класс егетеннән әтисе куркып тора. Яңа ишетеп түгел, мин үзем дә авылда үскән малай, авылда да теге төрле хәлләр күрәсең, төрле әйберләр була, төрле гаиләләр була. Тем более хәзер соңгы елларда инде 7-8 ел ныгытып үзебезнең гастрольләр белән йөргәндә кайсы гына авылда булмыйсың, кайсы гына шәһәрдә булмыйсың. Ну, безнең концертта начар кеше юк, конечно, дип андый дип уйлыйм инде. Ә сиңа кем тәрбиясе эләкте? Үзем шик, миңа кем тәрбиясе эләкте? Әйе, менә шулай булырга, субханалла, күз тимәсен, машалла. Аны инде интернетта да менә бик күп язалар менә әтиәнең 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 тәрбияседер инде, әлбәттә, сүз дә юк. Но безне әни Әйдә, менә болай бул, болай булсаң әйбәт була, болай булсаң начар була дип, артык андый ни булмады безгә. Әти әйтәдер, үзегез аңлыйсыз дип теге. Артык кысмыйлар безне теге. Менә болай бул, малай, мин сине тегеләй әйтәм, болай әйтәм. Миңа бер тапкыр да сукмадылар. Миңа бер тапкыр да әти эх дип тә, сүгенеп тә эндәшмәде беркайчан да. Әни мәктәптә теге Икеле боз алсам, тек тәртип бозсам, теге шук шаян инде мин. Шаярсам, шундый әйберләргә генә ачуланадыр иде. Теге, ә мондый теге менә тормышта болай бул, тормышта тегеләй бул дип. Әнинең әнисе бездә әби диләр. Татарстанда дәү әни диләр. Бездә әби. Мин әби белән үстем. Әни әти эштә иде, мине әби карап үстерде. Мин Сәрвәр әби. Ул инде гүриясе. Ул мин мәктәпне бетергән елны май аенда вафат булды. Үлеп китте. Ул мине зур артист булаганны теләгән иде. Ул мине әле тел ачылып килгәндә генә догаларга өйрәтте. Менә әби тәрбияседер дип уйлыйм мин. Ул миңа әйтәдер менә шундый әйберләрне. Ияртәдер иде түгел. Ул үзенең тәрбиясен, мин аның белән 17 яшькә хәтлек әби безнең белән иде. Аның белән үсеп, нәрсә ярый, нәрсә ярамый икәнен шунардан аңладым бугай. Әбинең тәрбияседер дип уйлыйм. Догалар. Әбинең, әбиең кайсы авылда тәрбияләде сине? Үзебезнең Оренбург өлкәсе, Северный Бакай дигән авыл. Ә, Бакай. Бакай дигән авыл. Сез бергә яши идегезме? Бергә, бергә яши идек. Әти, әни, әби, син. Әйе, әйе, менә бу бик әйбәт гаилә бит инде. Әйе, әйе. Әби, әби аерым гына тора, торадыр инде ул, тора булган. Мин хәтерләмим инде ул вакытларны. И без әниләр йорт салып чыккач, әбинең инде үзен генә калдырмый, бер күрше генә торганнар. Ул теге аерым пешереп, аерым итеп, әйдә безгә дип, барып зур өй, бүлмә бар. Әбигә үзенә аерым бүлмә биреп, безне дә карап торырга кирәк, балаларны да ярдәм итеп. Әти колхозда гомер буе, ул иртән чыгып китә. Колхоз председателеме әле ул? Юк, юк, председатель тракторист. Тракторист. Әни мәктәптә идән юучы, җыештыручы, ул тоже иртән үк чыгып китә, кич кенә кайта. Әби тәрбияләде, дисәк тә була инде. Әбиең кемнең әнисе инде ул? Әнинең әнисе. Әнинең әнисе. Гафу үтенгәнең бармы? Рифат. Бар. Бар. Шуны сөйләп кит әле берсен, сөйләргә ярый торганы. Монда барсы да ярый инде, теге абынмыйча тормыйбыз бит инде, ялгышабыз кайвакытта. Мин дә ялгышам, мин дә дип инде. Ялгышам да ялгышам инде. Гафу үтенгән бар, әнигә дә гафу үтенгән бар, әтигә дә гафу үтенгән бар, абыйларга да гафу үтенгән бар. Эшләгәндә рабочий процесс буенча концертлар вакытында мин иң төпчеге, без ике брат, минем ике абый да бер төркемдә бергә эшлибез. Кайвакытта шундый спорлар чыга, я эш мәсьәләсендә инде ул, менә моны эшләргә, менә моны эшләмәскә, алар нәрсәдер эшләмәгән була, я мин нәрсәдер эшләмәгән була. Алар инде мине барыбер төпчек малай итеп кабул итәләр. Менә шундый бер дә мин эшле теге дөрес килеп чыкмаса инде психовой итәм, нитәм. Но ул тоже дөрес әйбер түгел. Аны менә мин яши-яши генә аңлыйм ул теге. Теге век живи, век учись дигәннәр. Дөрес, дөрес, дөрес икән ул. Баштан бит инде 20 яшьтә миннән дә күп әйбер күп белгән кеше юк шикелле төсле сыман тоеладыр ул. Әйе. Менә яши яши. Төркемдә син төп кеше инде барыбер, шулай бит? Ну, Төп дип инде. Төп дип, Ну, директор инде. Ну, Директор. Директор ул. Директор, директор. Әйе. Но барыбер фикерне теге бергә фикерләшәбез, Әйе. ноктаны барыбер үземә ошаганча, үземә ошаганча тамашачы сиземләве белән шулай итеп куябыз инде. Әйе, Шул вакытта әйе. нәрсәдер булса теге я өлгереп бетмәсәк, я тагын нәрсә булса, я тагын нәрсәдер килеп чыкса, нидер проблема булып чыкмыйча тормый бит инде. Проблема түгел инде ул. Ситуация чыкмыйча тормый. Проблема булырга язмасын инде. Менә шул вакытта кызып китеп нәрсәдер әйтсәм, резко. Шунда килеп әйтәм. Кызып китәсеңме? Әлбәттә булгалый, әлбәттә булгалый. Эш шул, бу бары тик тә кешегә лично кагылып түгел, менә син шундый, син тегеләй, син болай түгел, ә Эш буенча. Эш буенча, рабочий процесс буенча. Нигә тегене шулай әйтмәдегез? Нигә болайсы болай булмады? Менә шулай сөйләштек бит, менә шулай булырга тиеш, менә болай булмаган. Ник, ник әйттем бит дип, менә шушындай бер. Нәрсә диләр шуннан соң сиңа? Ну, я алар да җавап итеп әйтә инде, онытканбыз тегесе, бусы, я тагын нәрсәдер килеп чыга инде. И шуннан сүз артыннан сүз китә дә, шу эш өчен талашырга мөмкин, и аннан шуннан соң барыбер. Алар да абыйлар гына түгел, гомумән, мин теге музыкант, баянистлар, җырчылар, биючеләр, барысы белән дә. И барыбер теге итәбез, уртак фикергә киләбез, тик ярар, теге кызып әйткән булсам, гафу ит, мин гафу итәргә нитмим. Ул теге мин теге мин гафу иттем, мин әле бирә торган кеше түгел. Әгәр мин үземнең дөрес түгел икәнен беләм икән, тынычланам да гафу итәм. Молодец. Сине рәнҗеткәннәре бармы? Я. Мин мин кешегә үпкәләгәнем дә юк, үпкәли дә белмим. Рәнҗеткәннәре дә юк. Бәлки ул теге рәнҗетәм дип әйткәннәрдер. Ну, менә миңа Инстаграмда кайвакытта миңа күп яхшы комментарийлар язалар, 99%. Менә кичә бит гел яхшыны гына язганнар иде. Әйе, Җырны мин потому куйгач. что тәртипле тамашачы бездә. Ну, кайсы бер кайбер кеше бар инде, яңа страница ясыйлар, теге, аның фотографиясе дә юк, берәй-бере дә юк, язалар. Менә әле бүген генә укыдым контактта бер әллә кем исеме инде, хәтерләмим инде. Татар малае инде, үзенең фотографияләре дә бар, но гарибрәктер инде, инвалидтырмы, акылга зәгыйфьтер инде ул. Ул миңа 44 сообщение җибәргән. Сдохни, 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 сдохни ди. Сиңамы? Әйе. Мин кереп укыдым, карадым да. Ну, чирле баладыр дип уйладым инде. Бала дип инде ул минем яшьтер, миннән әзрәк зуррактыр инде. Мин, ну барыбер матур сүз белән яман сүз бит аерыла. Теге колакка Тәэсир итә элмәсәң. бит. Әй, тәэсир Йөрәккә. итә. Мин юк, йөрәккә үк түгел. Нишлисең Просто теге андый вакытта? Колакка теге укыдым да әйтәм, бу чирле баладыр инде, жәлләдем. Ул баштан бер сообщение язган булган миңа. Какой-то оркестрның дирижеры үлгән Казанда. 2018 елны җибәргән булган миңа. Казаныгыз да начар, матур түгел. Казан халкы да кеше түгел, туда-сюда. Менә шул үлгән икән. Я рад, очень рад дип язган инде бу малай. Менә шул бер бер единственный шушы. Бәлки шул кешегә әйткәндер ул сдохни дип. Белмим. Или ул буталгандырмы инде. Менә шушындай әйбер белән. Потом ул аны гафу иткән. Юк, аны гафу иткән. Рифат, извини, минем какой-то психический нормальный вакытта язганмын. Мин бу Казанда яшәргә тиеш түгел, тәгән тегән. Менә шушындый бзиклар аны язучылар бар, но болар миллионга бер. Ә калган 999 миллион тамашачым. Менә карап утыралар. Эй, молодцы инде сез. Әйе. Шуны әйтәсем Безнең бу килә. якта да бар прямой. Ә, Если сәлам, что. сәламнәр, сәламнәр, сәламнәр. Әй, сәламнәр, сәлам бу якка да. Рәхмәт, бик зур Әйтә син, ни, матур кыз. Һәм инде кайбер җырчыларны беләм, исемнәрен әйтмибез инде. Ага. Талашып утыралар шулар белән. Юк. Тамаша, менә мондагы тамашачы дип әйтик. Инстаграмда Инстаграм тамашачы белән талашып утыра. Син андый дәрәҗәгә төшмисеңме инде? Бал бу. Бу бушкамы бу? Просто 6 ай концерт куйган юк. Бал өчен акча Ай, сорыйсың. молодец. Ахырдан счет бирәбез сезгә. Алайса авызда капмадымы? Юк, юк, юк. Әйдә, ни, талашып утырмыйсыңмы? Андый дәрәҗәгә Юк, юк, төшмисеңме? юк, юк. Кайбер кешеләр талашалар. Андый вакытта нишләргә? Менә начар кеше белән. Ничек нишләргә? Ул менә сиңа Әнә иргә Набаевның шундый шигыре бар. Әйе. Күсәк күтәреп, ләң-ләң этләргә эткә барасы теге барып та була. Әйе. Но алай баруның нинди кирәге? Эт белән эт булганчы, көчекләре белән бигрәк тә дигән бит ул. Шуңа күрә ул Уздырып җибәрәсең инде. уздырып җибәрәм дә, мин аны ишетмим дә андый әйберләрне. Теге ишетмим дип ишетелә ул барыбер, но мин жәллим андый кешене. Әгәр теге синең Инстаграмыңа кереп, синең җырлавың ямьсез, син ошамыйсың, синең кәчтүмең кәчтүм түгел, үзең кеше түгел, сүзләрең юмор түгел, шушы да булды нәрсә дип язып утыра икән. Димәк, ул минем яраткан тамашачы бит инде. Мине кереп, минем нинди кәчтүм кигәнне караган, минем нәрсә сөйләгәнне тыңлап утырган бит инде ул, минем нәрсә җырлаганны кызыксынган. И шуннан соң гына карап бетергәч кенә ошамаган монарга. Аларга тоже рәхмәт. Димәк, Рәхмәт дип әйтәсең. Рәхмәт, конечно, ул бит кереп миңа лайк куйган бит инде ул. Подписаться иткән Ә димәк. сәхнәдән шуны укыйсың килмиме? Илсөя Бәдретдинова Уфада 1000 кешелек залга укыды. Аңа берәү язган булган. Килә күрмә, беркем килмәячәк сиңа дип. Шуны сәхнә шытырдатып укыды. Миңа ошый шундый әйбер. Әйе. Теге сәхнәдә уйнамый. Шуны укыйсың килмиме менә? Илсөя Бәдретдинова менә тоже без аның белән бик якын аралашабыз. Иң беренче концертларны башлаганда, аның концертыннан башлап җибәрдем бит инде. мин. Бергә эшләдегез Әйе, менә. бергә, бергә. Ул мине Илфак абый, Илсөя апа диген инде. Илсөя апа, Илсөя апа. Әйе, бу үпкәләргә мөмкин. Әйе. Аны кебек чыгып укыйсың килмиме? Менә Аның кебек Данир, чыгып Данир Сабировның да шулай концерты алдыннан гына Әйтәм китереп бит, миңа, биргәннәр. миңа бит язучы юк, миңа язмыйлар. Теге язмасыннар да, кирәкми дә, начар әйбер, начар ул барыбер теге. Начармы? Юк, начар начар бит инде, Начар яхшы инде, яхшы әйе. була барыбер. Миңа алай язганнары юк. Язмасыннар, тәүбә, әстәгъфируллаһ. Әгәр язсалар, минем дә концертларга запискалар язалар. Кемнең туган көне, кемнең нәрсәдер әйткән, кемнеңдер тагы нәрсәдер булган. Мин аларның барысын да укыйм, начар язсалар да укыйм, яхшы язсалар да укыйм, барысын да укыйм. Үзеңне начар язсалар. Үземне начар язсалар да укыйм. Нәрсәсе бар инде? Аннары нәрсә дип әйтәсең укып бетергәч? Көләргә могу, ярый кызык итеп комментарий бирергә могу. Молодец. Бер нәрсә булды соң әле? Бер концертта бер хатын утыра инде алда. Татарстан Татарстанда концерт вакытында Кирәк бит, беренче рәттә утыра. Беренче рәттә утыра. Бер ну юк, начар, яхшы ният белән утыра. Таза гына хатын. Әйе, таза гына, әйе, сары чәчле хатын. Туган көне булган ахыры подружкалары 5-6 килгәннәр. Беразына чиккәннәр инде. Баргандыр инде ансын әйе. И концерт башланып китте, нормаль. Ул инде кул чаба, ох, эй, ох, теге зажигай итеп, все. И мин инде теге молодец дип инде әйтәм инде теге сөйләшәм, диалогка керәм бит мин концертта. И бу һәрбер ни җыр теге мин сөйлим, җыр бетә дә, исәнләшәм, сөйләшәм, тагы нәрсәдер әйтәм. Җырның алдында ниндидер җыр җырласам да, барыбер башын аңлатып үтәм. Менә бу җырны шулай шулай Фирзәр Мортазин язып бүләк итте. Бу җырны миңа ни өчен бирде ул? Чөнки менә шул тарих белән шулай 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 бәйләп, аңлат. Шуны сөйләгәндә һәрбер тамашачы тыңлап тора бит. Нигә бу җырны җырлаган дип, һәрберсе аңлатам, шапкасы бар һәрбер җырның. И шунда һәрбер нидә бу миңа кычкан чыпчыгын җырла әле. Кычкан чыпчык, кычкан чыпчыгын җырлыйсыңмы? И мин теге ни нормаль сөйләшәм. Әйтә, хәзер әз генә ни дип кыш ни дип утырмый әйтәм, хәзер кыш тынабыз, хәзер җырлыйбыз. И уже ул теге мин диалог белән сөйләшкән саен әйтәм бит, кешегә әз генә ни бирсәң, теге уже башыңа менә башлый. И ул миңа былай итеп билетын, "Эй, җырлыйсыңмы юкмы? Мин сиңа әйттем бит инде." Әйтәм, туктагыз инде, хәзер вакыты җитә, җырлыйм. Давай, мин алайса, туалетка барып киләм. Әнекәем, шулай дидеме? И керде, ул кереп, инде халык көлә инде, мин барыбер юморга тырышам инде бу әйберне. И кереп утырды. Давай, уже теге, как будто без аны бергә салган. Бу башына киткән инде моның. Әйе. Мин шунда шаярып, үзем исерек булып тоже кыланып, әле хәзер мин аны дип шаярып, теге ханымга шушы сүзне әйттем, әйме? Әйттем дә и үзем мин әйтәм, дурак. Күпме тамашачы каршында мин нәрсәгә шушы дип әйттем инде. Мин шушы ханым миңа сәгать буе мыскыл итәргә тиеш түгел инде. Әйе, әйе, әйе. Үземне шунда кыйрып төштем, әллә ничек. Аннары әйтәм, керегез, азактан кердем, әйтәм, бер үк үпкәли күрмәгез, әйтәм, гафу итегез. Я, инде нормально, менә молодец, кыскасы безгә җырладың, молодец дип кайтып киттем. Шул хакта. Әйе, әйе. Ул чыннан да ихластан, ул бит инде гаепле түгел, аның Әйе, подружкасының әйе. туган көне булганга. Талашканың юкмы тамашачы белән? Юк, беркайчан да юк. Менә шушындый бер ситуация булган, шунарга нык үкендем и үземнең дөрес түгел икәнемне аңладым. Бүтән алай эшләмәс. Бүтән алай эшләмәскә. Әйе. Бу артист бит инде ул син психолог булырга тиеш. Син анда нәрсә әйтергә мөмкин дә, һәрбер әйткәне белән талашып, сине паслайтырлар, һәр паслайтканга кычкырып паслайтып утырыйм инде. Алай булмый бит, алай булырга тиеш түгел. Ул бит инде наоборот, менә шушындый паслайтып утыра торган кешеләрне дә, начар сүз әйтүчеләрне дә бит инде сәхнә әз генә бер 30-40 елга кайтсак, тәрбия торган бит инде. Ә Фирдүс Симаев бер әйткән Инстаграм аша ул. Кемдер аны послать иткән, бик зур кеше. Эстрадада. Ул аны да послать иткән. Ну, Мин шулай утырам ди. Ул аның теге тәртибен Мин бит алып. Фирдүс өчен җавап бирә алмыйм. Фирдүснең үзенең политикасы, үзенең юлы, үзенең юнәлеше, ул үзенчә дөрестер, минем үземнең дөреслегем. Шулай уйлыйсың. Әйе, мин шулай уйлыйм, әйе. Бәлки дөрес уйламыймдыр, но Бу минем минем тәрбия, мин алай итә алмыйм. Мин әле шулай әйткәнемә дә сразу Аллаһ Тәгаләсеннән теге менә сразу башыңа биреп ала. Әйе, менә шушылай, ул бит яшен кебек сразу менә әйттем дә шул сүзне и резко сразу әйтеп тә киттем. Яхшы сүз дә шулай килеп чыга, шаярулар да шулай. Менә сәхнәдә кайвакытта җыр арасында уйлап торам, менә бу сүзне, менә шуны әйтәм, концерт башланганчы. Ә концерт башланып китә, шундый кайвакытта фразалар, сүзләр әйтәм дә, опа, моны мин әйттем микән дип, менә шул сүз, ниндидер сүзләр алдыннан. И шаккатам, менә Аллаһ Тәгалә бирә бит ул ниләрне. Мин андый укымаган, китап укып, мин теге китап укып йөри торган кеше түгел. Укымышлы нидән түгел мин, теге зыялы гаиләдән түгел. Шундый фразалар әйтәм дә, о, теге нифига дип тә куям эчтән. Аллаһ Тәгалә бирә бит инде. Шаяруны да, җитдине дә, импровизация дигән әйберне дә. Кайвакытта удачный моментта шаярып куясың, тамашачы да көлә, үзебезгә дә рәхәт. Теге шул импровизация. Аны бит мин әзерләп килгән әйбер түгел ул. Шул үз вакытында туган әйберләр. Үз вакытында туган өчен, опять-таки, Аллаһ Тәгалә тел ачкычы бирә. Ул бирмәсә, хоть әллә нәрсә эшлә, берни эшлә алмыйсың. Нәрсәдән куркасың? Бу дөньяда дип әйтик. Рифат Зарипов. Бу дөньяда нәрсәдән куркам? Бу дөньяда менә шушы Аллаһ Тәгалә дин буенча әйтсәк, Аллаһ Тәгаләдән куркамдыр дип инде. Куркам да түгел. Аллаһ Тәгалә менә шушы юлларыбызны, шушы эшләгән малларыбызны югалтмыйча, гаиләбезне, әти-әниләрне, әти-әниләрне, туганнарны, якыннарны югалтудан менә шушылардан гына куркам. Амин. Югалтырга язмасын. Үземнең эшемне, шушы менә бит әле соңгы вакытта гел югалтулар күренеп тора менә. Хәмдүн апа. Менә шушы мэтрларыбызны, легендаларыбызны, зур шәхесләребезне менә алар барысы да менә аларсыз дөнья күңелсез бит. Алар бит тоже Аллаһ Тәгаләнең шундый итеп аларга шулай биргән. Мин менә әле бүген генә Фирзәр абый бер җыр җибәргән иде. Бүген яздырдык, бу җырны тыңлатырмын хәзер сиңа. Ә, шулаймыни бүген дә? Яңа җыр, әй. Бу шулай ук шушындый теге әкрен җыр, мәгънәле җыр. Менә уйлап торам, мин әйтәм, кара әле, мин бит бер гап-гади авыл малае, гади гаиләдә туып, менә шушындый зур шәхесләр белән, зур легендалар белән аралашып, сөйләшеп, аларның җырларын җырлап, Хәмдүн апа белән дә без бик якынаеп беткән идек. Менә ул миңа теге сөяк дип кенә йөри. Сөяк кенә монда. Сөяк? Ялык булган. Ялык булган. Теге аның кушаматы шулайрак теге. Я чикерткә дә йөри. Чикерткә кенә әле сөяк. Син теге күңелеңнән булса да нитмидер инде. Юк инде. Ул миңа сөяк дип әйтә. Я, я, я. Теге Шамил Бариев әйтмешли, внутренне. Я, я, я. Хәмдүн апаның сөяк диюенә дә ул миңа премия биргән шикелле. Хәмдүн апа белән апаем давай дип шулай киңәшләр, ниләрен биреп, менә әйткәч, резко что җыллар булган. Хәмдүн апа белән. Түземле, сабыр кешеме син? Төрле вакыт була инде. Төрле вакыт. Нинди менә ситуациядә. Әгәр нахальный, дөрес түгел, ялган икән, сабырлык бетә. Сабырлык читкә куеп тора, подожди-ка, чыгып тор әле моннан. Хәзер мин әйткәч керерсең дип. Дөрес түгел әйберләр әйтәләр икән. Теге хактан хак түгел. Әйе, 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 әйе. Ошамый мин аны әйтәм инде. Бер мисал китер әле, халык көтә мисал. Китер Мисал- алсаң, мисал дип- әлбәттә, әлбәттә. Мисал дип, нинди мисал дип әйтим икән инде? Менә тамашачы сәхнә, ну сәхнә турында гына әйтик инде. Менә мин бер концертта да, үземнең концертта да бер тапкыр да фонограммага җырлаган юк. Мин потому что җырчы түгел. Мин фальшивит тә итеп җырлыйм. Чыгып та китәм кайвакыт, кычкырып та сузып, артык сузып та бетерә алмаска могу. Алып та бетерә алмаска могу кайвакытта. Менә, ну ничек бар шулай җырлап чыгам мин аны барыбер концертны, әйме? Фонограммага җырлаган юкмы? Фонограммага җырлаган. Фонограмма плюска җырлаган юк. Фонограмма дип. Теге тавыш дип әйтеп торганым юк. Ничек бар шулай җырлап чыгам? Дөрес сөйлисеңме син? Ә? Дөрес сөйлисеңме? Ант итеп әйтәм. Чөнки менә мин ни дип әйтүем түгел, Барс Медиа концертында мин катнаштым. Син бар идеңме анда? Эльвина белән җырладык. Юк, мин юк. Башта Барс Медиага мине чакырып, бу җырны яздырып алдылар. Мин теге гаепләп әйтмим. Әгәр дә мин анда авызны гына да ачып тормаган булсам, Эльвина миңа шундый бию куйды. Монда киләсең, монда китәсең, монда чәчәк бирәсең. Әгәр дә мин җырлаган да булсам, мин җырлап үлә идем шунда. Әйе. Ярый авызны гына ачып тордым. Молодцы. Ничә елга бер чыккансың да. Әйе. Әгәр син көн саен әзер булып торсаң шунарга, миңа миңа да әйтәләр, сикереп, биеп, җырлап булмый инде, әкият сөйләп утырма инде, фонограммага җырлыйсың бит инде. Менә шушындый әйберләр кайвакытта язалар. Мин аптырап куям. Бу, опять-таки, көрәшчегә әйткән шикелле инде. Кыланып утырма инде, син бу чемпионны ничек бәрәсең инде? Бәрә алмыйсың инде син аны. Көн саен шуның белән шөгыльләнгән, ничек бәрми инде алар? Ул бит шуның өчен бер көне төне шуның белән җыр да шулай. Тавыш бетмиме? Ничек бетсен? Баштан була, тавыш та бетә, утыра, ну, шуны әйтәм бит, сизелә ул концертта. Ул менә без башлап җибәрәбез сентябрьдә, и майга кадәр йөрибез бит инде. Башлаган вакытта бер 8-9 концерт баш нормальный бара, әле пока тавыш теге көр, нормальный, но аннары көн саен бара, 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 тавыш утыра башлый, ара башлый, әмма уже сөйләшә алмый, итә алмый. Но аннан соң шуны үтеп, тыныч кына, әкрен генә шул көндезләрен сөйләшмичә, кычкырмыйча йөреп, өйрәтәсең, өйрәтәсең дә, связкалар өйрәнә. Ул бит опять-таки заниматься иткән шикелле, менә спортта сразу мендең дә турникта бит сразу 20 минут тартыла алмыйсың. Ә көндә тартылып, көндә заниматься итеп торасың икән шуның белән. И шат бер елдан соң, бер ике айдан соң син мендең дә 20 минут тартылдың, мендең дә 25 тартылдың, 26 тартылдың, узыны спокойно. Тавышын да шулай көн саен тренировать итеп тора кирәк. Көн саен тренировать итеп торасың икән, сөйләгәндә дә утырмый тавышың, сикергәндә дә утырмый. Шуның өчен бит укыталар эстрадада, сәхнә теле, актерский мастерстволар бар бит. Скакалка белән сикереп, бар име, скакалка белән сикереп җырлыйсың, скакалка сөйлисең, ә бит. Сөйлисең, шигырьләр. Җәй көне эссе һавада мин суда кыйнам, йөзәм, ә дигән ни килми, одышка килми, ә бит. Ә синдә бармы ул? Әле дә эшлисеңме син аны? Әле дә эшлим. Скакалка белән. Скакалка белән хәзер эшләгән юк. Хәзер мин концертларда бит, үземнең концертта минем скакалка, 10 көн концерт куйсам, сикерә-сикерә, биеп-биеп җырлап буламы? Була инде, ничек инде. Килми, ә бит. Молодец. Ну, концертның ахырына әгәр гел шундый быстрый ритмный җырлар кала икән, уже теге соңгы бүлегеңнең 6-7 җыр куйды икән, уже 6-нчы, 7-нчесенә итәр. Но мин бит яшермим, мин аны концертта да хәл бетә икән, ух дип барып әз генә утырып та торырга могу, аны тамашачы аңлый. Зато мин ничек башлай? Фонограммага җырлаган җырны аның энергетиканы передавать итеп булмый, биреп булмый. Анда язылган да уже, аны ни сикереп булмый, ни басып торып булмый инде. Бу минем фикер. Мин теге алай җырлаган кешеләрне гаеп тә итмим, менә мин акыллы дип тә мактанып утырмыйм, мин шулай дип тә анардан түгел. Просто ничек бар. Менә җырлыйсың да килми фонограммага бит, бер-ике җырны булса да. Ә нишләп? Нигә кирәк соң? Юкмы? Кирәк, конечно. Сиңа инде. Миңа Тамашачы әйтәсең, дуслар, фонограммага җырлыйм, тыңлап карагыз әле. Шуны бер эшләп кара, әллә бу яңа концертыңда. Аны тамашачы 100% белеп тора, концертка килгән тамашачылар. Теге хәзер беркемне дә алдап булмый. Ул бит сразу сизелә, чиста синең, чип-чиста. Радиодан да шулай тыңлап йөриләр, телевизордан да, и дискодан да, флешкадан да шундый ук, шундый ук даже бернинди дыханиеңне дә алмыйча тыңлап шулай чиста яздырылганны концертта да чип-чиста була алмый ул берничек тә. Анда синең дөрес итеп башлап та җибәрмәскә мөмкинсең, кайсыдыр иеңне сузып торырга мөмкин, әйтеп куярга мөмкинсең, ул бит инде билгеле әйберләр. Усаллык, көнчелек бармы синдә? Усаллык, көнчелек я, көнчелек юкмы? Юк. Аллага шөкер. Аларын кискән вакытта, шул заманнарда инде мулла булып торган авылда. Гыйльметдин бабай? Гыйльметдин бабай. Әтинең әтинең бабасы була ул. Минем пра-пра. Менә ул Мулла булып торган. Менә сиңа каян килә. Генетика. Син бит Аллаһы Тәгалә дип сөйлисең. Менә әби-бабаларның догалары инде, шулайдыр дип уйлыйм. Генетика каннан килә. Шулайдыр. Шулайдыр. Мулла булып торган, аннары 40 еллар нишләткәннәр? Юк, 40 ел түгел, 40 ел мулла булып торган. Авылда 40 ел мулла динне тоткан иде. Ул бу ничәнче еллар? 1800? Әйе, 1800 төгәл хәтерләмим инде. Төгәл хәтерләмисең. 1800 ничәнче еллардан инде, әйе, ахырлары, 900-нең башлары инде. Шул сез яшәгән авылда торган. Әйе, без яшәгән авылда, әйе, без яшәгән авылда. Оренбург өлкәсе. Әйе. Субханалла. Ул тумышы белән үзе Самара өлкәсе, Камышлы районыннан туган булган. Без күрше районнар. Без тауның төшәсең дә 3 километр Самара өлкәсе, 20 километрдан Башкортстан, 40 километрдан Татарстан. Без чиктәш граница. Аллаһ Тәгалә насыйп итсә бер кайтып килербез әле. Давай. Анда инде бармаклар да куелган булыр. Алла бирсә. Минем өметем сүнми. Ни, менә шул бабай, бабай шундый булган. Әйе. Усал? Әйтә, усал түгел. Теге җүләр үзен мактады ди. Әти әйтә, бабай да шундый иде, гайрәтле иде теге. Анардан ул беркайчан да кычкырып әйтмидер иде. Но аның ди теге просто карап кына куя, аның нәрсә әйтергә теләгәнен уже аңлыйдыр идек без ди. Ул Тукай китапларын бик күп укыйдыр иде, гел аның гел ниләр өелеп торыр иде, теге кат-кат укый. Без менсәк тә теге Тукайның китапларын, шигырьләрен укырга өйрәтә, менә шуны укыгыз. Коръән китапларыннан да бик күп инде, ну, булгач инде. Менә ул төп беркайчан да теге кычкырып эндәшә торган түгел, тыныч кына, салмак кына, матур гына аңлатып, сөйләп, аңламаганга ана Тукай шигырьләрен укый торып. Син дә шуңа охшаган инде. Шулай дигән булалар, белмим, аларга охшамаган, аның өчен бу әти-әнинең генә сүзе. Мин ул Гыйльметдин бабайны күрмәгән. Ә мулла булырга киләчәктә ният юкмы? Әгәр һаман концертлар ачылмаса, бер Раббым үзе белә. Аны көлдерәсең син, малай. Күпме артист мулла булды? Я чем хуже, диярсең. Артист мулла булдымыни? Юкмы? Ә? Ә кайсы артист мулла булды, юкмы? Шаяртасыңмы син? Артистлар мулла гына түгел бит инде. Аңламыйча утырасың диге. Әйе. Аңламыйча утырасың. Кичә Инстаграмны карадым. Бик күп менә берәү язган, ике. Инстаграмда берәү язган. Сине уздырган кеше юк әле дигән, чыннан да сине уздырган кеше юкмы? Бар инде, ничек юк, мине уздырган кеше булмасын. Менә шулай дип язган бит. Ну, кем язган соң аны? Аны мин карап тормадым инде. Ну, менә кем язса да, рәхмәт, Алла рәхмәте булсын. Кичә җырыңнан соң. Сине уздырган кеше юк әле дигән. Рәхмәт. Һәркемнең узу, узмау планкасы төрле кешенең төрлечә бит инде. Менә бар мине яраткан кешеләр. Бар бүтән артистны яраткан кешеләр. Бар ул артистны күрә алмаган, мине күрә алмаган башка артистны яраткан кешеләр бар. Алар өчен алар әйбәт, кем өчендер кем әйбәт. Менә минем өчен минем өчен бүтән кеше әйбәт, теге менә аны узмаган шикелле. Ул рәхмәт алай язганнарына, конечно. Мин алай дип санамыйм. Һәркемнең үз үз юнәлеше, үз юлы, үз җыры, үз моңы, үз сүзе. Менә если анда бер ханым язган икән, ул ханым өчен шулай инде, рәхмәт. Ә икенчесе язган. Бөтен кеше, бөтен теге 100% кеше дә теге Рифат әле беркем дә уза алмый дип, андай бер була алмый берничек тә. Икенчесе язган Инстаграмда гадилегең, эчкерсезлегең йөзеңә чыккан дигән. Син чыннан да гади эчкерсезме? Әллә кайвакыт инде бу образмы? Эчкерсез булып кыланып йөрисеңме дип әйтәсең. Кылану түгел, образ да була бит инде менә. Кайвакыт бит инде без әйтәләр бит, дөньяда һәрберебез рольдә уйныйбыз. Әй, әй, театр, әй, тормыш театр. Әй, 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 әй. Эчкерсезме дип. Мин ничек бар шундый инде. Мин менә студент вакыттан килгәндә үк шундый идем, укырга килгәндә. Нәкъ шундый. Просто мин тагы да ничек дип әйтим икән, теге забитый юк дисәм инде бөтенләй үземне бетерү була инде ул. Артык тыйнаграк та идем, менә. Хәтта мин дәшми утырадым. Беренче курсларда укыганда мин керәм, мин бөтен артистлар укыта. Мин шаккатып аларның сөйләгән менә алар дәрес аңлатып утыра. Мин карап утыра идем, бу артистны телевизорда күргән бар бит. Ух ты, бу шулай киенгән икән, бу шулай әйткән икән. Моның бит интервьюсын укыган идем мин, моның ниен караган идем. Ул нәрсә дә сөйли, мин аны тыңлыйм да, мин изучать итеп утырам. Весь план карап, ботинкасы шундый кигән. Ага, шулай икән, болай икән. Бер ел в шоковый состояниедә. Салават абыйны күрү, Рим Ибрагимовны, Илсур Сафиннарны, Шәмси абыйларны, килә Ирек Бахмановлар безгә театрны йөртергә, Шәүкәт абыйлар киләләр. Бу бит инде легендалар вообще. Театрның ниләре. Мин алар сөйлиләр анда мәзәкләре, нәрсәләрдер теге. Алар инде уже теге обычный бер килә дә студентлар белән очрашып, үзләренең нәрсәләрен уздыралар да, теге нинди класс, спецклассларын. Ә минем өчен ул спецкласс чыннан да спецкласс кебек. Мин аны теге мөкибән китеп карап утырадыр идем. Аннары аларның сөйләгәннәре монда гына яздырып барадыр инде. Аннары кайткач тыңлап утырам. Менә шулай инде сөйләделәр алар, боларны сөйләделәр дип. Менә шундый дәшмичә тын гына. Студентлар, группадашлар арасында да мин скромный гына беренче курслар дип әйтәм. Аннары мине Илфак абый ачты. Шулай сөйләшергә, аралашырга Шәмси абый ачты. Теге скованность нәрсәне бетерергә, шулай артист буласың килсә. Скованность бар, е. Бар, е, бар, е, бар, е. Бар, е. Нинди ысулны кулланды Илфак? Илфак абыйның ысулы Безнең өчен авылдан килгәндә минем өчен түрә-түрә инде ул, все, аларга мәңге барып җитмәслек кеше. Начальник. Начальник. Акчалы кеше тоже зур кеше. Гади кеше генә гади кеше как будто. Шундый уй. Психология теге авылда үстерәләр, кая үреләсең инде, син колхоз малае. Менә әти-әниләр, эй, безнең акча белән кая барырбыз инде? Эй, артист була аласың микән? Эй, белмим инде. Менә шулай бит инде.